Адаштыра торган төн иде ул. Дөнья йоклый, аулак, син дә мин. Ай чишенеп елгада коенгач, озак чиртеп йөрде мандолин. Моңланды ул тыкрыкларга сугылып, урап чыкты тугай чагылны, көтмәгәндә үзәгенә батты, яшен суккан ялгыз каенның йөрәк белән йөрәк арасында ара бетте, тойгы төелде, син минеке, шулчак айга кемдер корым яккан сымак тоелды. Бер-беребездән котылырга теләп, бер-беребезгә ныграк тартылдык, без тартындык, үзебездән түгел, намустан һәм айдан тартындык. Тәүге сөю, ышанычың бөек, үкенечкә ярләр калса да, миңа гадел хөкемдар да булдың, сүзсез кеше иткән Алла да. Күр син, җаным, әнә тирә-якны нурга манчып, безнең каршыга корымлы кәүсәдән кысыла-кысыла шалкан сыман таза ай чыга. Икеләтә зур һәм яшь иде ул, ә без шатбыз, бераз моңсу да, аңлап бетеп булмас кешене, дип, ай озатып калды уйсудан. Ядкәрләрне тапсыз булмый, диләр, мин ул тапны эзләп тапмадым, ул фәрештә булып кереп китте, чеметеп кенә ачып капканы. Чишелде таң, ул да миңа охшап, унҗидедә генә югыйсә, яңа буынланган колын сыман өязедә таллар су эчә.